листка біздің получается сыя 3 маска. Мамадыш районының балалар һәм яшүсмерләр йорты өстәмә белем бирү педагогы Радик Гурьевта медицина битекләре җитмәү проблемасын хәл итәргә алынган. Моны ул кулына кайчы, нәҗеп тотып түгел, компьютер һәм лазер станогы ярдәмендә башкара. Интернетта күрдем, токанда 3D принтерда ясалган ул. Полный распечатанный, пластиковый. Уйладык тагын, юкса паримада үзебезчә, ничек булыр микән. И топтык из подручных средств материал изоспан. Зәңгәртүстә иң беренче маска бу ясалган. Номасы күреп торасы тегелгән, а иң беренчесе ябышкан ягъни клей белән. Шуны кисеп чыгарып, башта бәләкәй иде, туры килмәде. Аннары олорак кисеп ясап, уже клейтеп, нитеп кидеп карагач, нормально батты, ятты. Аннары искә төште, безнең Нурислам магазинда материал саталар. Шуннан без материалын менеп алып, менә шул бездән ясалган инде бу. Шуннан кисеп карадык, бик матур чыкты. Размер буенча киселгән тукымаларны Радик иңелек клей белән ябыштырып караган, ә хәзер аңа бу эштә хезмәттәшләре, балалар һәм яшүсмерләр йорты каршындашучы, оста куллар түгәрәкләре, мөгаллимнәре ярдәмгә килә. Кисемнәрне нәҗеп белән тегеп куялар. Бу битлекләр бер тапкыр гына кия торган 2-3 сәгать узуга масканы яңага алыштыру зарур. Ә менә фанерадан шулай ук лазер станогында ясалган әлеге битлекне күп тапкырлар кияргә ярый. Бары тик үз вакытында мамык дискны гына яңартып торырга кирәк. Монысы үземнең личный инженерный изобретение. Шундый маска фанерный. Бу съемный дозатор белән, хәзер бит кешеләр одноразовый алады, постоянно алып тормас өчен съемный дозатор белән майтырып бурылып, фильтры солына. İşte обычный bütün кешеләр өйдә була торган ватный диск, обычный хатын-кызлар булган өйдә була инде ул. Вот, кире тыгылып куелып, бөтерелеп куела дигән. И масканы ясам. Карантин белән бәйле рәвештә балалар һәм яшүсмерләр йорты хезмәткәрләре укучылар белән дистанцион режимда эшли. Түгәрәкләр учреждениенең социаль челтәрләрендәге рәсми битләрендә уза. Шушында ук иҗади конкурсларда игълан ителгән. Беренченың күбегез бәлки инде катнашадыр, беләдер. Ул җиңүгә багышлыйм, посвящаю победе дип атала. Монда 3 номинация буенча, 4 возрастной категория буенча сугыш турында төрле поделкалар, проектлар эшләргә мөмкин. Яки инде үзегезнең нинди дә булса мөмкинлекләрегезне спорт өлкәсендә булмасын, башка иҗади өлкәдә булмасын, шушы җиңүгә багышлаган төрле эшләрне кабул итәргә мөмкин. Ә инде тагын икенче зур конкурсыбыз ул безнең Евровидениегә безнең җавап ул наше видение дип атала. Монда инде гаиләдә булса төрле клиплар төшереп бергә наше видео клипларны безнең балалар һәм яшүсмерләр йортының группасына җибәрергә була. Монда шулай төрле призлар каралган. Иң актив балаларны, иң актив педагогларны без шулай ук яхшы призлар булачак. Катнашыгыз. Кабаттан медицина битекләре темасына әйләнеп кайтсак, Радик Гурьев җитештергән маскалар сәүдә нокталарына чыгарылмый, алар белән балалар һәм яшүсмерләр йорты хезмәткәрләрен тәэмин итәләр.